Хәзер Татарстанда чыга торган матбугатка күзәтү тәкъдим итәбез. Сүзне хезмәттәшем Миңназим Сәфәровка бирәм. Хәерле көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Татар матбугаты ни нәрсәләр дип мөршила. Шул турыда тәфсилләбрәк сөйләшеп алыйк. Сездә ничектер, Казанда халык кәбестәрнең бәясе кытырып артуына нәфрәт белдереп яши бүген. Шуңадыр Шәһри Казан газетасы әлеге теманы үзенең беренче битенә үк чыгарып биргән. Чит илдән кертмәсәләрдә кәбестә кишер һәм суган кебек яшелчә бәяләре соңгы бер ай эчендә генә дә 1,5 тапкырга артып куйган. Шулай итеп, язга таба күңелегез кәбестәле аш яки салат сырый калса, Казанда аның килосын 99 сум 52 тиеннән сатып алырга туры киләчәк. Кишер белән чигендернең килосы өчен 71 сумда 65 тиен һәм 66 сумда 12 тиен сорыйлар. Ит бәясе турында сөйләп тә торасы юк. Аның килограммы ярты меңгә якынлашкан. Ләкин мондый бәяләр ярлы халыкның бай хезмәтчеләрен, Татарстан дәүләт советы депутатларын бердә борчымас кебек. Ник дигәндә, аларның еллык керемнәре дистәләгән, йөзләгән миллионнар белән исәпләнә. Газета депутатларын керемнәрен айрым-айрымда кушып та санап карап күрсәткән. Айрым әйтелгәннәрнең суммасын әйтеп тору сезнең ачуыгызны гына китерер. Бу турыда Татарстан парламентарийларының гомуми керемен генә атыйм. 2020 елда алар барлыгы 1,7 миллиард сум акча эшләгән булса, халык коронавирус дип куркышып яшәп ятканда 21 елда ул сумма 2,2 миллиард сумга җиткән. Бәлки тук депутатлар алга таба халык мәнфәгатьләрендә кайгырта башлар дип кенә өметләнәсе кала инде. Татарстан яшьләр газетасы атна дәвамында булган вакыйгалар турында кыскача таныштырганнан соң, бүгенгә шуннан да кызыклырагы булмас иптер, кешенең күңеленә тия торган шәхси тормышка кагылган сердәш сәхифәсенә зуррак урын бирергә булган. Берәүндә күңеле буш түгеллеген белсәк тә, башкалар гыйбрәтен уку күңелрәк. Ватан Татарстан газетасы исә кибетләрдәге яшелчә бәяләренең артуын шулай ук читләп уза алмаган. Ләкин югарыда искә алынган каләмдәшләреннән аермалы буларак, проблеманы тирәнгәрәк төшеп өйрәнергә булганнар. Быел халык ул продуктларны үзе күбрәк үстерә башларга җыенамы дип куйган сорауны газета хәбәрчесе. Шунысы кызык, газета үткәргән сораштырудан күренгәнчә, күпчелек булганы җитәр дигән фикер белән яраклашкан. Бала тумаса бәла туа. Укучылар булмау сәбәпле мәктәпләр кыскара дигән язма алдыбызга ыжгырып килә торган тагын бер бәла турында. Әлге язмада сүз Буа районындагы Яңа Чәчкәп авылындагы мәктәп язмыш хакында бара. Кала халкы бик рәхәт яши икән дип тәялышырга кирәкми. Шул ук Ватан Татарстан газетасындагы тагын бер язманы укыганнан соң шундый нәтиҗәгә киләсең. Баксаң, соңгы арада күпләрнең юлдашына әверелеп баручы психологларның көндәшләре барлыкка килгән. Сер сөйләргә, ишеңне бушатырга якын кешең булмаса яки сине аңлаучы табылмаса, телефон номерын җыясың да, трубканы алган кеше синең моң зарыңны күпме кирәк, шуның кадәр тыңлый. Мондый хезмәтнең ярты сәгать 500 сумнан башлана икән. Монысы инде ахыр заман галәмәте дияр иде, теге дөньяга китеп кутылган әби-бабайларыбыз. Аллаһ Тәгалә менә шундый хәлләргә калырга язмасын. Шул теләктә бүгенгә сезнең белән сау булашам. Исәнлектә күрешик.